Hürmetli ve gizzetli tutaşlar, hanımlar, әниләр, әбиләр, бәбиләр, сезнең һәммәгезне дә тиздән булачак 8 март Халыкара хатын-кызлар көне, ягъни үзебезнең уртак бәйрәмебез белән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Зиннурулы Закиров, хезмәттәшләрем, шәхсән үземнең исемнән ихлас күңелдән котлыйм. Бу фани дөньяда төрле замана biz хатын-кызларның нәзберек, нәзакәтле, көчсез иңнәренә төрле сынауларны биреп кенә тора. Әмма без сабыр гына ул сынауларны үткәрә барабыз. Һәм инде мин шагыйрә буларак иҗатымда хатын-кызның төрле халәте бик ачык чагыла. Син түзәсең димәгезлә, килми түзәселәрем, килә бәхет диңгезләрен иңләп йөзәселәрем. Килә барып сыйынасым иңнәренә ир-атның, түзә-түзә хатын-кызлык үрфләрен югалттым. Көнләшмәгез, ирләр кебек җиңә дип авыр эшне. Хатын-кыз ул көчсез була алуы белән көчле. Сөйләп йөрмәгез кешегә, ул бит бераз юләр дип, еламас җирдә дә елар, көлмәс җирдә көләр дип. Гаҗәпләнмәгез, сүземнең онытылса азагы, сез белгәне ағы гына, жанда барлык газабы. Күргән төшләрем сөйләсәм, начарга юрамагыз. Авыр булмасын дисәгез, хәлемне сорамагыз. Без кайчакта менә шушылай да түзәбез. Һәм ни генә булмасын, без бик авыр шакларда, таяныр иңнәр булмаганда, үз күңелебез белән сөйләшеп, үзебезнең серләребезне үзебезгә, ягъни нәфис эчкерсез күңелебезгә сөйлибез. Үткәннәр өчен үкенеп, бәргәләнмәші күңел. Үзебез яши белмәдек, беркем гаепле түгел. Беркем дә гаепле түгел. Эзләмик, кем дип булай? Башкалар алдан өлгерде, без соңга калдык бугай. Соңга калдык кеше кебек сөяргә, сөелергә. Аңламады, белмәде дип үпкәләмик беркемгә. Өлгерми калдык биргәнне кабарга да йотарга. Әйбәттән мәхрүм булсак та, баш имәдек шупшарга. Соңладык, яши белмәдек, талчыктык, тәмам ардык. Шөкер, нинди хәлләрдә дә үзебез булып калдык. Син дә башкача булмассың, мин дә үзгәрәк булмам. Сине миңа, мине сиңа бик дөрес биргән Ходам. Мин дә сине гаепләмим, син дә мине жәлләмә. Күтәрә алмаган йөкне бирми Ходай бәндәгә дибез дә, үз күңелебезгә таянып яшәүебезне дәвам итәбез. Безнең арада ялгыз башы дөнья көтеп, кайчак әти дә, бабай да, абый да булырга мәҗбүр булган хатын-кызлар белән бер рәттән гомерләре буе сөю сәгадәттә яшәүчеләр дә бар. Мин һәммәгезгә дә бәхет телим. Ни генә булса да без бәхетне һәрберебез үзенчә аңлый. Һәм шуңа ышанырга кирәк. Безнең язганыбыз, үз яртыбыз кайдадыр якында гына йөри. Аны фәкать бу фани дөньяга күзләреңне ачып, карарга һәм табарга гына кирәк. Мин сезгә иртәме, соңмы үзегезнең икенче канатыгызны, сөйгән ярларыгызны табуыгызны телим. Әмма тапкач та әле кеше сүзләренә, гайбәтләргә карамыйча, бер-береңә ышанып, бер-береңнең сүзенә таянып, бер-береңнең иңенә таянып яшисе бар. Табылыр безнең бәхеткә көнләшеп караучылар, һәр кәлимә сүзебезне сипләүче, ямаучылар, гайбәте дә, нахагы да кайчак килеп кагылыр, сафура бураннарын да туздыручы табылыр, тегеләй түгел булай дип тоз сибәрләр ярага, табылыр ак бүзебезне буяучылар карага. Кара мәче йөгертергә теләүче дә табылыр, бер-беребезгә ышанмасак, әллә ниләр ягылыр. Яман бәндәнең эше шул, кеше бәхетен көнләү. Икенчесе дә табыла арага керсә берәү. Бер түгел, ике дә түгел, арага кертмик җил дә. Минем дөрестлегем синдә, синең дөрестлек миндә дип яшәсәк, мөгаен без бу фани дөньяның бөтен ләззәтләрен, бар матурлыгын татырбыз дип уйлыйм. Мин сезгә менә шундый бәхет, шундый сәгадәт телим. Бәйрәм белән.